Матур итеп күтәрергә кирәк. И муллалар зур мәһәр сорыйлар ди. Безгә бирмиләр бит аны. Ул безгә кирәк түгел бит ул. Әмма ул менә президентыбыз әйтә, аерылу процессын катлауландырырга кирәк. Ди. Мәһәр үз урынында булса, аерылу процессы кабатлана. Менә кыз сорарга килде җегет белән. Җегетнең әти-әнисе кыз сорарга килде. Монда кызның әтисе тора. Мәһәрне бит кызның әтисе билгеләргә тиеш. Кызының белеменә, нәселенә, булдыклылыгына карап. Менә кесәдә бар бит менә бу әйбер менә. Моның бер меңлеге дә бар, йөз меңлеге дә бар. Кесәдә бер меңлеге булганда иш капшап карыйсың, менә йөз меңлеге булганда. Йөз меңлеге булганда югалтасың килми бит. Теге бер меңлеге төшеп калса яман. Тагын ала. Проблема юк. Менә мәһәр ул табында чыгып бирә, чыгарып бирә торган гына әйбер түгел. Менә кыз сорарга килде, кызның әтисе әйтә, кияү, сөйләшәләр бит инде анда. Аның кияүнең мөмкинлеге бүген булырга мөмкин, булмаска мөмкин. Ул булган, һөнәрле бер дигән тәртипле җегет икән, ул бит киләчәктә тормышына карала, проблема юк. Сөйләшәләр, әйтик, менә табында син бер 20-30 меңлек бирәсең. Чөнки анда 3-4 меңлек я 1 меңлек, ул бит инде җегетнең шулай ук дәрәҗәсен күтәрми. Алай-болай минем кызымны аерсаң, 1 миллион бирәсең. Монысы нидә тора теге? Асылынып тора. Бүген миңа шалтыраталар, миңа ачу чыккан да, ди, хатынга талак дип кычкырганмын, ди. Мәйтәм, аны бит инде ачу чыкмаганда башта күтәрми булмый, кычкырмыйсың бит инде. Ә менә талак дип кычкыргач, бер 500 мең булса да акча чыгарып бирсәсе булса, ашыгып кычкырыр иде. Я бер миллион бирәсе булса. Менә әти-әни кызын үстерә, үстерә дә, менә бердән-бер халык без, бездә кызларның бәясе юк. Шуңа бөтен халык безнең кызларны пробага ала. Ошамаса җибәрермен ди, чөнки бер нәрсә югалтмый. Теге бер миллион акча биреп җибәрәсе булса, уйланыр иде. Менә нинди авырлык китерә. Һәм икенче хатын мәсьәләсе сөйләшергә тиеш. Минем кызымның рөхсәтеннән башка икенче хатын алмыйсың. Шарт. Аның үзенең шартлары бар. Мин үземнең никах кенәгәсенә язам. Шартын да язам, нәрсә бирәсен дә язам. Күп вакыт. Менә ул җегеткә бу зур мәһәр, ике бүлмәле квартир куябыз, күп вакыт теге. Икенче хатын аласың икән, ике бүлмәле квартир бүләк итәсең хатынга. Аннан аласың. Менә аның җегетләре бар инде. Икенче хатын алмаса, я булмаса хатынына талак дип кычкырмаса, мәһәр белән ул китерәме? Китерми бит. Дөрес ди, ир кешегә хатынын аермаска кирәк, һәм икенче хатын алмаса кирәк. Бу мәһәрдән 1 миллионмы, 2 миллионмы? Гарәпләрдә бит карап зур ирләр теге. Я булмаса зур итеп байлыгы бар, 100 меңлекме, 200 меңлекме машина бирде, я акча бирде. Хатын әйтә, мин ди аерылам, ди, синең батырасың килми ди, кая чыгарып куя әле мәһәреңне өстәлгә башка.